Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Мин бүген сезне бик үзенчәлекле кунагыбыз, мөлаем татар кызыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова белән таныштырырга телим. Исәнме, Сәйдә? Исәнмесез, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Сәйдә, менә без инде гадәтләнгән сезне кичкенәдән үк күреп, кичкенәдән үк җырлаганыгызны ишетеп, әйме, ничектер Сәйдә һәр вакытта да мәктәп баласы иде, Сәйдә кичкенә иде, ләкин вакыт шулкадәр тиз уза. Инде Субханалла, безнең Сәйдәбез мәктәпне тәмамлады. Безнең Сәйдәбез студент. Әйдә менә безнең тамашачыларыбызга башта шуны сөйләп китик әле. Кая укырга кирдегез? Нинди һөнәрне сайладыгыз? Мин халыкара мөнәсәбәтләр институтында укыйм, көнчыгыш бүлегендә, һәм параллель рәвештә мин укыйм музыкаль клиеттә. Менә ике укуны алып барырга тырышам. Бик авыр түгелме соң? Әлбәттә, авырлыклары бар, ләкин мин тырышам алып барырга, чөнки мин үзем сайладым шундый авыр юлны. Шуңа күрә тырышабыз. Әтием дә әнием булыша, Аллага шөкер. Бу инде ике юлны бер юлы ике тармакта укуны сайлау бу мөгаен Сәйдә иҗатны ташларга теләмәү белән бәйледер, әйме? Анысы белән дә бәйле. Тагын бер сәбәбе бар инде аның. Минемчә, иң мөһиме хәзер җырчыга да кирәк профессия, һөнәр. Ул үзенең юлын бик яхшы белергә тиеш. Бөтен үзенчәлекләрен белеп, шуңа күрә мин музыкаль клиентны да сайладым. Менә Сәйдә ничек соң? Ул бит инде мәктәп тормышы үзенә бер, бит. Студент тормышы гомумән икенче бер тормыш, анда тормыш кайный, анда бөтенләй бер дөнья, башка бер дөнья һәм әлбәттә анда мәктәптәге кебек түгел. Анда инде син төрле җирдән килгән, төрле тәрбия алган һәм гомумән төрле тормыш шартларында яшәгән кешеләр белән очрашасың, кызлар белән, егетләр белән очрашасың. Менә кемдер моңа бик җайлы ияләшә, кемдер кемгәдер ияреп китә, кемдер югалып кала. Менә сез студент тормышына ничек керешеп киттегез? Әллә нинди авырлыклар булмады, Аллага шөкер. Чөнки мин үзем дә бик яратам аралашырга. Шуңа күрә бик җиңелчә генә кереп киттем. Әлбәттә, мәсәлән, мин бер институтта гына укысам, минем күбрәк буш вакытым булыр иде. Ләкин ике уку йортында укыгач, минем бөтенләй вакытым юк. Шулай да кайсы уку йортына ашкыныбрак барасыз? Икесенә дә. Икесенә дә. Чөнки миңа телләр дә, музыка да ашый. Әлбәттә, музыкада мин беразны ял итеп алам. Бигрәк тә шул вокал дәресләре булса, фортепиано дәресләре булса. Алай булгач, әйдә менә без хәзер тамашачыларыбызны да бераз сезнең соңгы вакытларда иҗат ителгән бер бик матур җырыгыз белән ял иттереп алабыз. Аннары дәвам итәбез сөйләшүебезне. Кышлар сайраван, җил сулышларын, күкләрдән яңгыр яуганнарын, йолдызлар төнлә кабынганын, су агышларын, таулар сүрләрен, диңгездә кояш батканнарын, җир белән һава сөйләшкәнен яратам, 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 яратам.
Менә хәзерге тыңлаган җырыбыз да ул «Яратам» дип атала. Ул ярату безнең инде табигатыбызга һәм аның авторларын да әйтеп үтәсе килә. Көен язган Рушана Брандангер, ул инде безнең Норвегиядә яшәүче татар, һәм инде сүзләрен язган Искәндәр Мустафин дигән кеше. Ул Казанда безнең яши, һәм хәзер без аның белән бик яхшы аралашабыз һәм уртак проектлар эшлибез. Сәйдә менә бик матур җыр бит ярату хакында. Гомумән без бит инде һәрберебездә яратусыз яши алмыйбыз. Әти-әнине яратабыз, дусларны яратабыз, туганнарны яратабыз, әйме? Менә бу урында әти-әни дип үзегез тапшыру башында да әйтеп үттегез. Әйдә әти-әнигә тукталып үтик әле, сезнең гаиләгезгә тукталып үтик. Менә әти һәм әни кемгәдер күбрәк әти тәрбия бирә, кемгәдер күбрәк әни тәрбия бирә, әйме? Әйтәләр, кызлар күбрәк әтиләрне яраталар дип тә. Менә сезгә тәрбия бирүдә кемнең өлеше күбрәк, әтинеңме, әнинеңме? Әйе, дөрес әйтәсез, кемдер кызлар инде күбрәк ашкына әти ягына. Әлбәттә, ул шулай. Бигрәк тә кечкенә вакытымда гел әти белән кыйрык сыман йөрдем, йөрдем. Хәзер инде үсә баргач күбрәк инде мин әнием белән әнием миңа якынрак. Шул яктан ул минем белән концертларга да йөри. Әти инде, мәсәлән, минем белән берәр нинди концертка барса, ул миңа инде җырлагач бәя бирә. Әйе, шуңа күрә җитди бәя бирә. Шуңа күрә инде мин күбрәк әни кызыдыр дип уйлыйм. Кечкенә вакытында әти кызы булган идем. Шуңа күрә, ләкин икесен дә мин яратам, әтиемне, әниемне, әлбәттә. Чөнки алар миңа хәзер дә бик ярдәм итәләр. Шуңа күрә, менә күбрәк инде әнием белән. Ә кем белән серләшәсез? Дус кызлар беләнме, әни беләнме? Әнием белән. Әни белән. Әниегезнең сезгә иң еш әйтә торган киңәше? Хәзер мин аны хәтерләмим дә. Чөнки киңәшләр бик күп булды. Ә шулай да иң еш кабатлана торганы бармы? Кызым кешеләр белән ачык булды. Гел елмаеп сөйләште. Әйттем, ярар, әнием. Әйдә, менә бу урында без сезнең бик матур бер әниләргә багышланган җырыгыз да бар. Шул җырны да тыңлап китик әле. Әйдәгез. Кадерлерәк кеше җирдә бармы? Сутмыйк без әнкәйләргә юлны. Тәмле чәен ясап каршы ала. Хәсис балакайын һәрбер ана күңеле күпме өмет итмей, зур бүләкләр синнән көтмәй, исән чакта бары янына, сөендереп ешрак кайткана, исән чакта бары янына. Тырышмала ешрак кайтырга. Бер кайчан да кайтмыйсың бит дими, көт ана өмет җебен эзми, синең шатлык кайгыларны İçten sinip yasızlanıp koya. Ana көңілі күпме өмет etmey, зур бүләкләр синнән көтмәй, исән чакта бары янына,
Дусларны сез үзегезгә ничек сайлыйсыз? Дусларны, әлбәттә, иң яхшы дуслар алар бик сирәк була һәм бик күп булмый. Иң мөһиме инде ул кешелелек. Дусларымда да, мәсәлән, шул кешелекне әгәр дә алар ярдәмчел булса, әлбәттә, ул яхшы дус дип саныйм. Менә шундый сыйфатлар буенча. Шын дуслар бармы? Минем? Әйе, бар, бер-ике. Сәйдә, һәрбер иҗат кешесенең бит әле иҗади дуслары да була. Менә якыннан аралаша торган һәм алар белән бергә иҗат итә торган иҗади дусларыгыз бармы? Әлбәттә бар. Менә иң яхшы дусларым иҗатта бер генә кеше. Чөнки менә дуслар темасын дәвам итсәк, мин иҗат кешесе буларак бик күп явызлык та бар, көнчелек тә бар. Һәм безгә иҗат кешеләр буларак бик игътибарлы булырга кирәк ул мәсьәләләргә карата. Чөнки чыннан да бик күп көнчелек бар. Һәм инде иҗат дусларыма кайтсак, ул да булса минем бер генә иҗат дустым. Без аның белән һаман да аралашабыз һәм музыкаль коллективтә бергә укыйбыз. Ул кем? Әхмәтҗанова. Композиторлар арасында, шагыйрьләр арасында бармы сезнең белән теләктәшлек итеп иҗат итүче кешеләр? Әйе, әлбәттә, хәзер без эшлибез Луиза Батыр Булгари белән. Ул миңа берничә җыр тәкъдим итте һәм без алар өстендә әлбәттә эшлибез. Җырлар әле чыгарылмаган, әлбәттә, менә соңгы җыр ул инде кайтуыңны сагынырмын. Аның кейін Луиза Батыр Булгари язган, сүзләре Наил Касымов, аранжировкасы Искәндәр Мустафин. Һәм менә шул җырдан соң без Луиза апа белән тагын да якынрак аралаша башладык. Без аның белән аралаша идек. Кайдыр, миңа 11 яшь булганда Я Аллаһым җырын ул бит миңа язган. Шуңа күрә хәзер без инде дәвам итәбез. Менә әле бу кайтуыңны сагынырмын дигән җырны сез бер кайда да тәкъдим иткәнегез юк бит. Бүген менә аның премьерасы кебек булсын әле бит Сәйдә. Әйдә без аны бергәләшеп тамашачыларга тәкъдим итик бу җырны. Әйдәгез. Sağ bul indi. Desin sağ bul indi. Yürek kayım kinet toktap koydu. Kollar indi koldan ayrıldı. İki kanat kuyu kayırıldı. İşittin mi iken davuşamını? Min küdermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırım. Sağınırman kaytuğunu sağınırım. Nindi sözüm seni yaraladı. Adımın aran yürek sanaptırdı. Ayrıldık dedi, ayrıldık. İşittin mi iken
көтәрмен һәр көн кавышуны бергә йөргән сукмакларга табанырман сагынырман көтүңне сагынырман Ишеттеңме икән тавышымны Мин көтәрмен һәр көн кавышуны бергә йөргән сукмакларга табанырман сагынырмын кайтуыңны сагынырмын бергә йөргән сукмакларга табанырман сагынырмын кайтуыңны сагынырмын сагынырмын кайтуыңны Шул кадәр матур җырлар, субханалла, шул кадәр матур тавышыгыз, әйбит. Инде сезнең бу матур тавышыгызны искә төшереп үтик әле менә голос тапшыруында катнашуыгызны, әйбит, голос дети тапшыруында катнашуыгызны. Ул вакытта да сезнең өчен анда җан атып, сезнең җиңүегезне теләп, сезне белгәне дә, белмәгәне дә, шунда беренче тапкыр күреп сезне яратучылар да шактый булды бит инде, әйме? Менә бу голос тапшыруында сез бик матур су буйлап җырын башкардыгыз. Мин ул җырны дөресен генә әйткәндә тыңлаган сайын тыйыла алмыйча җырлыйм. Мин аны үзем аңламыйм бу сәбәбен. Һәм бу җырны мөгаен бик күпләр шулай күзенә яшьләр килеп тыңлый торгандыр. Ни өчен нәкъ менә су буйлап дигән җыр сайланган иде ул вакытта? Менә шуны инде ничә ел узса да бүген сорыйм әле. Әйе, иң баштан мин су буйлапны җырладым татар моңында, аны Миләүшә Ләбибовна тәкъдим итте. Һәм махсус шул чарага мин аны өйрәндем. Анарсын инде мин башкардым аны Созвездие йолдызлыкта һәм шул җыр белән мин гран-при алдым. Инде анарсын безнең голос дети проекты башланды һәм редакторлар янына кергәч, белмим ничек башыма менә шул җыр гына килде. Татарча җырларга ярамый дип яисә башка берәр сүз әйтүче булдым. Әйттеләр. Әйе, чөнки мин голос дети проектына беренче сезонда үттем һәм беренче сезонда җырларга тиеш идем в горнице дигән җырны. Алар миңа әйттеләр, никто не поймет, дип беркем аңламаячак, анда наставниклар да Пелагея Дима Билан татар телен белмиләр. Шуңа күрә әйдә в горнице калдырыйк. Мин әйтәм, башка телләрдә дә безнең бит җырлыйлар, чит телләрдә дә җырлыйлар һәм мин уйлыйм, Пелагея һәм Дима Билан француз телен белмиләр, итальян телен белмиләр, шуңа күрә әйтеп карадым инде шулай аларга, ләкин алар барыбер шул горница дигән җырны калдырдылар. Инде икенче сезонда мин аларга киреп әйттем, мин бу җырны җырламыйм дип. Әйдәгез, мин сезгә татар телендә җырлап күрсәтәм. Менә мин Созвездие йолдызлык бәйгене менә шул җыр белән җиңдем. Әйдәгез, мин сезгә җырлап күрсәтим. Һәм беренче куплетны җырлаганда тукталмакчы идем. Алар әйттеләр, дәвам ит, бик ошады аларга. Ничек тәэсир иткән, әйеме? Әйе. Әйдә тыңлап китик әле, искә төшереп шул җырны да. Әйдәгез.
тоже переживаю. Ну, это вообще восхитительно. Спасибо. Спасибо большое. Татар җырларына гашык булып, Пелагея да җырлый башлады безнең татар җырларына, әйбит, сез инде аңа ярдәм дә иткәнсездер мөгаен. Ул безгә махсус язды почтага, минем Ага. e-mail почтага. Нинди җырларны тагын тәкъдим итә аласың татар телендә? Чөнки аның концерты узган иде Санкт-Петербург шәһәрендә һәм ул безне чакырды үзенең концертына җырларга. Һәм мин анарга тәкъдим иттем, сахралар җибәрдем, Әллүки җырын. Әлбәттә, су буйлап талар арасында булгандыр дип уйлыйм. Һәм менә ул сайлады Әллүкине. Һәм без аның белән Санкт-Петербург шәһәрендә, аның концертында Әллүки дигән җыр белән аның концертын ачтык. Әллүки җырын җибәргәч, миңа Пелагея концерт вакытында әйтә инде, менә мин Мәскәү буйлап машинада берничә круг йөрдем, ди, синең җырлавыңны тыңлап, ди. Берничә бик күп тапкыр ул тыңлап бетте инде Әллүкине, бөтен бормаларын өйрәнеп. Һәм мин ишеткәч, ничек ул җырлый Әллүкине, чыннан да бик шаккаттым, чөнки чыннан да шундый татар бормалары белән Пелагея җырлый, һәм бу чыннан да нидер мөгъҗиза. Әлбәттә, ул бит инде менә башка милләт кешесенең синең халкыңның җырларына гашык булуы, ул сәйдә бик зур әйбер. Һәм менә монда сезнең дә өлеш булу, бу бит әле үзе бер зур горурлык. Мин әфәрин дип кенә әйтәм менә бу очракта. Чынлап та дәвам итәргә язсам менә шушлай иҗатыгызны, һәм әлбәттә киләчәктә
ijod bilan davom ettirga tilaysizmi degan savolni bilmishä boldura aldım. Kileşek. Kileşekte әйдәгез шулай. Беренчедән тамамларга кирәк әле. Мин бит беренче генә курс. Хәзер минем шундый сайлау бара, эзләү, үземне эзләү бара. Шуңа күрә әлегә мин әйтә алмыйм, иҗат беләнме ул бәйле яки бүтән һөнәрме, ләкин әлбәттә иҗатны ташламаячакмын. Хәзер дә мин яздырам яңа җырлар. Хәзер дә иҗатны дәвам итәм. Һәм инде максатым шундый, безнең татар халкыбызны үстерү, һәм инде безнең матур татар милләтебезне тагын да зуррак масштабларга чыгару. Менә ул бит әле шулай дип сөйләү булырга мөмкин. Һәм шул вакытта үзеңнең башкарган гамәлләрең белән дә син аны күрсәтергә мөмкин. Менә Сәйдә шулкадәр матур милли киемнәребез белән чигелгән, заманча шундый кофта киеп килгән, толстовка дип әйтәбез инде без аны, бит яшьләр шулай дип әйтергә ярата. Гомумән менә сезнең концертлардагы чыгышларыгызда да һәм гомумән үзегезнең тотышыгызда да киемнәрегездә дә бу миллилек һәр вакыт чагылып тора. Менә алда безнең халык санын исәпкә алу чарасы көтелә, бит. Мин соңгы вакытта тапшыруларыбызда Сәйдә кунакларыбыздан бер нәрсәне үтенәм. Мин татар чөнки дигән җөмләне дәвам итәргә. Менә шушы җөмләне сез дә дәвам итегез әле. Мин татар чөнки. Мин татар чөнки бу минем инде канымда. Концертларда да мин тырышам кая булса да татар җырын җырларга, безнең татар мирасыбызны үстерергә. Чөнки безнең татар халкы ул чыннан да һәм милләтебез инде ул чыннан да бай. Һәм әлбәттә иң зур хыялыгыз. Әлбәттә кыз буларак иң мөһиме инде бәхетле булырга һәм инде хыялымда яраткан эшемне табырга. Ул инде икенче, беренче гаиләм булуын телим. Һәм инде үземнең киләчәк балаларыма да татар милләтебезне сеңдерү. Сәйдә, менә бу барлык хыялларыгызны да без тормышка ашыруын телибез. Һәм әлбәттә сезнең иҗатта үз урыныгызны табып, киләчәктә сәхнә түрендә үз тамашачыгызны табып, җырлавыгызны, моңлануыгызны, халкыбызга милли җырларыбызны һәм менә сез дәвам иткәнчә халык җырларын җиткерүегезне теләп калабыз. Бәхетле булыгыз, озын гомерле булыгыз, иҗади уңышлар теләп калабыз Сәйдә. Амин, шулай булсын. Киләчәктә дә очрашырга язсын. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Дөнья студиясендә кунакта бүген Сәйдә Мөхәммәтҗанова булды. Без аның белән саубуллашып, уңышлар теләдек. Инде сезгә, хөрмәтле милләттәшләребез, Сәйдәнең тагын бер җырын бүләк итмичә булдыра алмыйбыз. Татарстаныбызга мәхәббәтебез булсын һәм әлбәттә Сәйдәнең һәр әйткән сүзен ул җыры җипләп тә куяр. Саубуллашабыз. Jırlar için Minim de bitgadel hakam var Surlağamul minim garurlağam Şu şehirde doğan halkam var Biz yaşıysa zamanı şunu değil zaman Kabatlanmaz bize bir dastan Şirketlerin cilge aşkın garip zaman Ki
Синдә күрәм идел киңлекләрен, нурга күмеп таңнар аткан